Ehning şəpləri, dadar yaşları, alğa varabız, birgə biz buldurabız. Ehning şəpləri, dadar yaşları, alğa varabız, birgə biz buldurabız. Zülfiye, sen nerede işleysin? Sen нәрсе турында сөйлейсің алма? Шегінде нәрсе турында Зülfiye, тапшыру бит башлана. Ник шуңа менә килеп җитте бит инде алма. Юк, Зülfiye, sen bit сынга калдың, Зülfiye. Дуслар, бу күренеш юкка гына түгел. Бүген зур бәйрәм. Ләкин инде начар уйнаучылар көне дип уйлый күрмәгез. Бүген бөтен дөнья театр көне. Һәм шул уңайдан без барлык театрга йөрергә яратучыларны. Актерлар, режиссерлар Һәм шулай барлык театрны яратучыларны, театрны хөрмәт итүчеләрне бүген бәйрәм белән котлый алмас. һәм Зülfiye. Без башлыйбыз. Я Зülfiye, ну сен вот шуннан да саңа калдың. Ну, 5 минутка гына бит инде булмас. 5 минут булмый инде. Бөтен дөнья театр көне 1961 елда Халыкара театр институтының 9-нчы конгрессы тарафыннан билгеләнә һәм ел саен 27 мартта билгеләп үтелә. Халыкара театр көне сәхнә осталарының һәм театрның барлык хезмәткәрләренең бәйрәме генә түгел. Бу безнең бәйрәмебез, миллионлаган битараф булмаган тамашачылар бәйрәме. Хәтерләсәгез, тормыш ул бит театр. Ә без аның актерлары. Гомерләр тиз үтә дип булай гына әйтмиләр икән. Яшь булып кирип киткән идем шул бүлмәгә, инде менә шундый булып чыктым. Үтә гомерләр. Театр йөзләгән еллар яшәсә дә, без бүген дә тормышыбызны спектакльләрсез күз алдына китерә алмыйбыз. Яшьләр тукталышы театрга аеруча гашык. Артистлар, режиссерлар һәм театр сәхнәсе. Хәзер кутуклап бетерәмен сине. Юк, мин спектакльләр яратмыйм, диергә ашыкмагыз. Димәк, Зülfiye бүген бәйрәм. Нәкъ шулай. Ниләр генә эшләп бетерәбез икән инде бүген. Николай дисең алмас. Ниләр эшләп бетерәбез икән инде бүген. Николай дисең алмас. Ничегендә Николай дисең? Менә бүген бит театр көне, ул бит актерлар, эмоциялар һәм башкалар. Монысы бик дөрес, ләкин атна дәвамында безнең яшьләр өчен мөһим булган күп кенә чаралар булып тора. Яңа клуб ачтылармы? Клуб инде яшьләр президент сайлады. Президент. Нәкъ шуны? Нәганы түгел инде, яшьләрнең үз президентын, ягъни студентлар лигасының яңа президентын. Ярар, дуслар, сез дә бер нәрсә дә аңламасагыз, инде алдагы сюжетны карыйк. Бүген Уникс концертлар залында Татарстан Республикасы Студентлар лигасы төбәк иҗтимагый оешмасы конференциясын уздыру өчен Татарстанның барлык белем бирү оешмалары студентларын җыйды. Конференциянең төп максаты оешманың чираттагы президентын сайлау һәм алга таба эшләү өчен вектор кую. Президиумда үзләре кайчандыр бу хәрәкәтне башлап җибәргән җитәкчеләр Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Марат Бариев, Татарстан Республикасы яшьләр эшләре буенча министрының беренче урынбасары Тимур Сөләйманов һәм Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрының беренче урынбасары Андрей Поминов та бар. Мы можем начать работу конференции. И прошу голосовать поднятием руки, кто за то, чтобы начать работу конференции Лиги студентов Республики Татарстан. Кто за? Конференциянең иң җаваплы һәм дулкынландыргыч мизгеле ниһаять Татарстан Республикасы Студентлар лигасы президенты постына кандидатлар сайлап алу кампаниясын тәкъдим итү вакыты җитте. Бүген әлеге постка 2 кандидат бар. КФУның магистратура студенты Данил Шико һәм КФУ аспиранты Руфат Киямов. Бу чираттагы тарихи вакыйга аның нинди булачагы студентларның үз кулында. Меня зовут Данил Шико, я являюсь кандидатом в президенты Лиги студентов Республики Татарстан. Говоря о себе и о своей работе в организации, я могу сказать, что прошел полный кадровый путь. От члена президиума школы вице-президентов, и на данный момент являюсь первым вице-президентом организации.
Һәм көтелмәгән прецедент Руфат Киямов бары тик 5 тавыш айырма белән җиңеп чыга. Әмма сайлау тәртибе буенча җиңүче өчен сайлаучыларның 3тән 2 өлеше тавыш бирергә тиеш. Сайлау 3нче кат үткәрелде. Ләкин тавыш бирүчеләр үз фикерләрен үзгәртергә теләми. Һәрберсе үз кандидаты өчен ахырга кадәр җан атты. 1 сәгать тавыш бирүдән соң Даниил Шико үз мандатын да Руфат өчен күтәрде. Бары тик шуннан соң гына сайлау ябык дип игълан ителде. Шуннан да авыр үтте сайлау. Һәм дә инде мин бәхетле студентлар үзенең шулай сүзен әйтеп, президент буларак киләчәк 2нче елда президент буларак эшләячәк өчен бик зур рәхмәтле. Без шул ук направлениелар, шул ук юнәлешләрне тагында ныгытабыз. Һәм дә инде бүтән юнәлешләрдә ул да булса студентлар тулайтыр йортларында һәм дә инде транспорт сорауларын тагында каты иттереп, газга басып, һәм эшләячәк башлыйбыз. Только что прошли выборы, и они действительно были равноправные, и была такая тяжелая борьба, несколько раз переголосовывали, но в конце ты сам вышел с речью и сказал, что давайте уже примем решение, и сказал, что согласен с мнением большинства, хотя разрыв был совсем небольшой. Почему было принято это решение? Может быть, вот некоторые люди, которые сейчас сидели и голосовали за себя, приняли это даже как некоторую обиду, а ты как будто сам решил отдать свою победу. У нас есть закрепленный регламент выборов. И когда мы переголосовывали много раз, как вы сказали, это мы просто уже утверждали решение. Мы не выбирали нового президента, не переголосовывали за президента, мы просто выбирали. И 10, 20, 30 минут мы сидим и просто принимаем одно решение, которое уже есть. Да, решение уже произведено. И я подумал о том, что в любом случае все, что я писал в своей программе, все, что я выступал, и то комьюнити, которое сейчас есть вокруг меня, уверен, что мы будем это делать. Будем вершить крутые вещи, классные дела, полезные для студентов. Поэтому здесь нету победы, нет поражения. Здесь есть идея и мысль, и пути ее реализации. Бүген без студентлар лигасының якындагы 2 елдагы эшчәнлеге нинди булачагын билгеләдек. Үз артыннан башкаларны да ияртергә сәләтле лидерны сайладык һәм студентлар эшчәнлегенең юнәлешләре буенча йомгак ясадык. Зөлфия, беләсезме, актерларга нәрсә җиңел бирелә? Нәрсә инде? Алар эмоцияларга биреләләр. Берәү дә шикләми аларны. Ничек инде? Менә алар кирәкле вакытта кычкырып та җибәрә алар, елап та җибәрә алар. Кешеләр инде аларга ул бит актер дип кенә эндәшә. Һәм синеңчә бу җиңелме инде? Әлбәттә җиңел инде. Бәлки театр һәм кино актерларына шулайдыр инде. Тагын инде актерлар барсын. Битте бит инде. Олмаз, Курчак театр актерлары. Курчак. Аларга эмоция нәрсәгә? Әйдә, бер нәрсәдә аңламасаң, без сүзне тизрәк ачыклар өчен Гөлназга бирик. Монда мин дә нәкъ шушы малай шикелле искиткеч бәхетле булып басып торам, чөнки әкияттә бөтен хыяллар да чынга аша. Ә мин сезне бүген хыялларга чынга ашарга мөмкинлек бирүче бер актриса белән таныштырам. Әйдәгез, киттек. Таныш булыгыз. Татар дәүләт әкият Курчак театр артисты Ләйсән Миннәхмәтова. Тумышы белән Сарман районыннан. Хәзерге вакытта Казан дәүләт мәдәният институтында режиссер һөнәрен үзләштерә. Спектакль вакытында еларга да, көләргә дә туры килә. Сиңа төрле эмоциялар белән эшләү кыен түгелме? Кыен? Минемчә, кыен димәс идем мин. Кызыклы дияр идем. Һәрбер Курчакның үз тормышы, спектакльгә кадәр булган тарихы, син аны әлбәттә башыңда уйлап табасың. Шлейф роли дип атыйк инде. Шуның белән сәхнәгә чыгасың. Сәхнәгә чыкканда инде нәрсә уйлавыңны әйтеп чыгарга кирәк. Ролеңне дә син инде белеп, шул образга кереп, 5 яшьлек кыз икән, 5 яшьлек кыз булып уйныйсың. Әлбәттә образдан вакытында чыга да белергә кирәк. Үзең булып калу мөһим безнең дөньяда. Синең башка актерлар арасында тормышыңа йогынты ясаган кеше бармы? 7 яшендә без әни белән санаторийга ял итәргә баргач, Шәүкәт Биктимиров белән таныштык. Шул көнне ул миңа Әлмәндәр
әманаты деген китап белән итте һәм шулай язып калдырдым. Туган телен бишрегә генә белгән Ләйсән кызыма изге теләкләр белән Әлмәндәр бабам. Мин бүгенге көндә Әлдермештән Әлмәндәр спектаклендә Гөлфирә һәм Йөзембикә ролен башкарам. Бу минемчә нәкъ шул язмыштыр инде. Синең күршәкләрең арасында үзеңнең күңелеңә якын булган берәрсе бармы? Гөлназ, алар күп. Әйдә мин сиңа аларны күрсәтәм. Әйдә киттек. Киттек. Иң яраткан курчагым шушы гына диергә ярамый икән. Ник? Чөнки калганнар үпкәли. Ләкин менә күп кенә чиракта, күп кенә тамашачылар бу курчак сиңа охшаган дигәннәре бар. Зәйнәп Тыпырдык спектакленнән. Менә аның аяклары да шулай йөри. Башы, күзен бу кул йөртә. Димәк, син һәр вакыт хәрәкәттә, параллель рәвештә кулы белән эшлисең, кулыңны алмаштырып бу кулың белән эшлисең, җырлыйсың. Тыпыр-тыпыр-тыпыр-тыпыр-тыпыр-тыпыр-тыпырдык. Бу курчак безнең Әлдермештән Әлмәндәр. Дәүбабай, сәлам! Дәүбабай, мин кайттым! Бу курчакны ике кеше йөртә. Менә бу кулыңа кияле. Бу кулыңа ки. Әйе, син менә бу кулың белән аның гәүдәсен тотасың. Димәк, без синең белән бер тавыштан суларга тиеш. Менә мин сөйләшәм, чөнки мин башын йөртәм. Ләкин без ике составка бүленәбез икән. Син башын йөртәчәксең. Кит. Юл өстендә утырма. Суга төртеп төшерермен. Шулайрак сөйләшә. Тутып карый аласың. Бу Һәркемнең үз тавышы бар, име? Әлбәттә. Менә бу кулың белән менә астан менә шушындай конструкция. Аңа кул тотасың. Әле мондый актриса булу өчен бик көчле булырга кирәк. Әлбәттә, бу бик минем иң авыр курчакларымнан берсе. Монсы басып йөри торган курчак, монсы тростевой курчак. Бу планшетный курчак дип атала, планшет курчак. Димәк, моның менә берничә шундый силкелә торган өлешләре бар. Дөресен генә әйткәндә, мондый бәләкәй курчакларны 6 кеше дә йөртергә мөмкин. Ләкин бу курчакны 2 кеше йөртә. Димәк, бер кеше аякта, бер кеше кулда һәм башта була инде. Бу курчакларга чын-чынлап сокланып һәм таң калтырам дисең, кара ни диматлар. Менә Әлфия апа аеруча бик күңелемә якын килгән. Шуннан да Гөлназ, курчакларның үзенә хас тавышы, үзенә хас холкы. Менә күрәсезме, Әлфия апа әйтә, тапшыруны алга таба дәвам итәргә кирәк ди. Шуннан да шулай. Дәвам итик. Әйдәгез, дәвам итәбез. Пока-пока. Зөлфия, шуннан да курчак белән идәрә итсәң дә, эмоцияларга бирелә белү кирәк. Әлбәттә, ләкин эмоцияларга бирелергә генә түгел, тамашачыга табигый эмоциялар күрсәтергә кирәк. Алар сиңа ышансын өчен. Һәм инде алар моның өчен бик озак өйрәнәләр икән. Ләкин русча әйткән. Ләкин русча әйткәндә оно того стоит. Чөнки һәр актер өчен иң мөһиме тамашачының мәхәббәтен яулау. Әлбәттә, кыскасы, моңа ирешү өчен үз эшенең остасы булырга кирәк. Нәкъ менә безнең алдагы видеоязманың геройлары сыман. Сәлам, дуслар! Хоккей нәрсә икәнен без инде беләбез. Флорбол нәрсә икәнен беләсезме? Мин дә белмидем һәм бүген белдем. Сезгә дә күрсәтәчәкмен. Казанда күптән түгел флорбол буенча алтын кәшәкә 2021 бөтен Россия балалар яшүсмерләр турниры узды. Турнирда Россиянең 13 регионнан 64 команда катнашты. Командалар составында 8 яшьтән алып 15 яшькә кадәр кызлар һәм малайлар керә. Ничә ел уйныйсың инде? 2 ел. 2 ел, әйме? Менә бу бит инде егетләр өчен түгелме соң? Анда егетләр дә уйный, кызлар да. Син барыбер инде шундай егетләр белән ярата торган кызлар йөрергәме? Авыр уйнаргамы? Бик җиңел түгел, бераз авыррак. Нәрсә яратасың менә? Гол булгач яратасың дәйме син? Нинди момент ошыйсың? Гол кертергә, әйбәт паслар бирергә. Паслар яратасың бирергә. Менә мине уйнарга өйрәтәсеңме әзрәк кенә булса да иде әле? Менә безнең 2 клюшка. Так, монда
специальный клюшкалар алар хоккейда кына кебек түгел, алар жиңел. Һәм менә шундай туп. Шарик әйтсәк тә була микән инде. Нишибез, әйдә, өйрәт мине. Минем уң флат, сезнеке сол. Димәк, менә бу әйбере менә алай булырга тиеш инде. Ага. Әйдә, хәзер импровизационный ворота ясыйбыз, әйме? Алкалар ясыйбыз. Синең менә тегендә мин кертсәм, ул гол була. Син миңа менә монда кертсәң, ул гол була. Әйдә, уйныйбыз. Бу бик тиз булды. Мине командаға аласызмы? Мен инде опытный флорболщик булам инде. Нәрсәсең ул флорбол? Ул туплы хоккей төрләре гаиләсеннән командалы спорт төре. Ябык биналарда каты идәндә пластик туп белән уйнала. Махсус кәшәкә белән бәрелә. Уйның максаты көндәш капкасына туп кертү. Инде хәзер минем янымда флорбол буенча тренер басып тора. Флорболга ничек килеп җиттең син? Дуслар яшкәннәр һәм мин риза бирдем дә шуңа күрә. Шулай җиңел монда эләгергәме инде? Юк, авыр үзенә күрсәтергә кирәк, барыбер үзенең способностьларны. Синең менә флорболга хәтле нәрсә белән шөгыльләнә идең? Мин хоккей уйныйм элеккедә. Әле дә уйныйм. Хоккей. Менә хоккей бит инде. Хоккей бит инде ул бик охшаш. Шуңа күрә син җиңел булгандыр инде, әйме? Бик җиңел түгел, барыбер монда авыррак күп шабырга кирәк, канкида шуп кына йөрисең, монда гел шабып йөрия. Ничек менә тренер сиңа ошымы тренер булырга менә? Бик ошым, мин бик балалар белән эшләргә яратам. Вдохновляюсь шулай балалар белән эшләп. Ярар, синең кызларыңа, син кызлар командасы, әйме? Бүген уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, кызлар. Бүгенге командалар җиңсеннәр өчен талисманнар монда. Һәм без уңышлар телибез. Давайте бишле, безнекеләр җиңсеннәр өчен. Давайте. Бөтен Россия турнирына хәтле Казан мәктәпләре арасында флорбол буенча ярышлар узды. Һәм җиңүчеләрне турнирның рәсми ачылышы вакытында бүләкләделәр. Инде кем бөтен Россия турнирында җиңәчәк икәнен соңрак белә алырбыз. Әлегә катнашучыларга уңышлар теләп калабыз. Зөлфия, беләсеңме, бу спортчылар шундый кичкенә, һәм инде шул ук вакытта шундый профессионаллар. Әлбәттә, моңа беләсең нәрсә ярдәм итә? Режим? Юк. Дөрес туклану? Юк. Бераз гына ярдәм итеп җибәрәм. Бүгенге тапшыру тематикасы белән бәйле, актерлар белән. Эмоциялар. Юк, тренировкалар. Нинди тренировка, Зөлфия? Бу бит актерлар турында сөйлибез бит без. Olmaz. Оларга да зур сәхнәгә чыгар алдыннан тренировкалар ясарга кирәк. Һәм ничек узайындалар? Актер булырга теләүчеләр махсус көллиятләрдә, университетларда белем ала. Һәм менә нәкъ шунда өйрәнү өчен театрларда беренче тамашаларын куялар да инде. Кызык икән. Хәзер күрәсе килә бит инде, Зөлфия. Алмас, булай бик сырагач инде. Әйдә, мин сиңа аны алдагы видеосында күрсәтәм. Казан театр көллияте 3 көн дәвамында Шепшин театр дөньясына әверелде. Биредә про театр төбәгара кече формалар фестиваль лабораториясе узды. Оештыру һәрхәлдә җиңелләрдән түгел. Шуңа күрә иң элек оештыручыларга рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Көннәрен, төннәрен җыкламый, ул бит әле Министерство образования, Министерство культуры белән берлектә эшләнә торган эш. Менә без фестиваль уздырыйк әле һәм чакырыйк әле кунакларны гына андый фикер белән яшәү аз димәкче булам. Һәм бу фестиваль искиткеч фестиваль. Биредә Казан театраль көллияте генә түгел. Әле бит бу берлектә кунаклар буларак монда катнашалар, бу фестивальдә катнашалар. Иркутскидан килгән театраль училище, шулай ук Түбән Новгородтан, Алабуга шәһәреннән. Мин юкка гына мондый хәрәкәтләр ясавын, чөнки быелгы фестивальнең тематикасы да пластика һәм хәрәкәт икән.
Фестиваль кысаларында студентлар үшін ГИТИС Россия театр сәнгате институты режиссер, хореографы Сергей Землянский пластика бойынша ұстахана ұйыштырды. Ол өзінің фестивальда болған хис кечиришләре белән уртаклашты. На самом деле такие двоякие ощущения, как и в позитивном, так и в негативном. Как бы это нормально, в этом и есть, наверное, суть как бы развития, суть какого-то творчества и жизни в целом, да. То есть есть куда стремиться, но и есть чем вдохновляться, кем вдохновляться. Фестивальда катнашучы Түбән Новгород, Иркутск шәһәрләре үз куелышларын онлайн режимда күрсәтте. Һәм бу сәнгатькә шикләр юк дигәнне аңлата. Ә безгә исә Казан театр күллияте студентлары спектаклен күрү бәхете елмайды. Хавашна хихи-хаха. Келегіз өзіңіз бұлда? Келмәгіз инады. Бүгін сізнің шы үйрену театрында енді шынды зор бәйрем деп етсек та бұл фестиваль өзі. Ненде сізнің шы фестивальдан, ненде хаттирелер қолашақ ғылмен нешік өзі ол? Бик шәп ұзашақ, мен шолай думаю. Бұл спектакльға біз бик көп әзірлендік, бик зор әзірлендік. Бір ел әзірлендік. Бір ел. Потому что әйбергәлектік карантинға инде. Мұны язды Италия драматурга Карло Гальдони. Слуга двух господ. Ике хужаның хезмәтчесе инде. Это не я. Сен декорацияны уатты сишін білесің. Оны мен жасадым еще. Сен ешлейсің, нәрсеге болады керек бізге? Кулисы натягиваю. Нәрсеге керек, енді кулисы натягивай тұрайық. Мотор тұрға тегіш ішінде. Мотор тұрамысың, әйті яқан шығып қарайық. Вдруг мотор тұрмайдыр. Мотор еш. Так, тамашашылар, мына мында Сережа келелі мында? Мына қазір оцениваем, мына мында көрсет, мына мында біздің тамашашыларға көрсет. Нешеге ақша натягивай. Сен бүгін әлігі спектакльда ненде роль башқарасың? Баш роль Ултру Фальдино. Ол ялқау кіші. Сен тұры келемі? Әйе. Мен ала. Ол ашарға ярата. Мен бі? Ішлерге яратмай. Біз шындай тұры келеміз бір-бірімізге. Мен Флоринда ролін башқарам. Түп роль. Һәм Сенде түп роль? Әйе, менде һәм бір-екі кішіде. Анан соң мимнар ол алып барушы спектакльна. Біз шулай деп ясадық, анда спектакльда мимнар юк, но біздің мастер шулай менә. Сенің іші мақсус роль ойлап тапты? Юк инде, біз бірнеше мимнар. Менің роль Кларичи. Кім ол? Ол бой... Мен бой әтенің қызы болып шыға инде. Бұл Бригелла, мен қонақхана тұтам. Директор шекілді инде. Карантинда банкротқа шықмады ма қонақханаң? Yok. Siz жырлайсыз да бұл спектакльда? Музыкаль деп айтсақ та болады. Бір жырлайбыз қағына үзік ярый ма? Cuando sono solo señalorito diamante la marola. Si lo soy noche no las transaco do manca sola. Sei noche sei tu carve copas. Мен қысқағына деген ем. Рахмет. Нешек сіздің міне бұл фестивальға, шы спектакльға әзірлік репетициялар ұзды? Ең ауыры нәрсе еді репетицияларды? Ең ауыры ертеңнен алып, міне мен бүгін сағат 5-те тұрдым. Ертеңге 6-дан алып, сағат міне қазірге вақытқа қадар репетиция барды. Бұлай әр күні ертеңнен алып кешке қадар шулай қабышақны еқапта қолайдық училищебізді. Сені ошаталар мұсың? Өзі біз енді. Шуңа ябағы өткән. Менә шундый ул театр. Көлдерә дә, елата да, үзенә гашыйкта итә. Зөлфия Хасанова, Сергей Малыгин махсус яшьләр тукталышы өчен. Зөлфия, миңа бик ошады бу. Ошаса бәлки син дә актерлар рәтендә кушылырсың.
О, дөрес. Менә киләсе елга, ала берса, син дә мине инде бу һөнәри бәйрәм белән котларсың. Инде бәйрәм тотаган. Театр көне белән, бәлки мин дә икенче елга актер булырмын. Ярар, бар, кит актер булалайса. Ярар, инде кая китим инде мин яшь туктан сезне калдырып. Дөресрәге, бездән башка син кемгә кирәк? Нәрсәсе? Иде дусларны бәйрәм белән котладым. Дөрес. Дуслар, театр көне белән сезне. Иде театральләрчә саубуллашыгыз әле. Әйдәме? Дуслар, сау булыгыз. Киләсе очрашуларга хәдәр. Сезнең белән Алмаз. Һәм Зөлфия иде. Хуш-хуш. Ягымлы җәй артыннан салкын кыш килсә дә, бие дустым, туктама, туктама бердә, тавышыңны ишетеп күршеләр менсә дә.